дип әйтте. Шулаймы? Юлъякшинның, Радикның туеннан соң китте инде әлеге сүзләр. Ачыклык керт әле эфирда да. Көтәбез. Рәхмәт. Ни диярсең? Ну, Алла бирсә инде 2020 22 елдан да калмаска иде. Бик серьезный вопрос минем өчен. Бик озак мин моңа киләм. Но шулай да уңышлы булсын инде. Бер генә булсын, мәңгелеккә булсын. Син Ничек моңа булса да, әзерме? Уйлыйм әзер дип. 99% әлегә. Ну, 70 булса да. Ярар, әле синең вакытың бар, әйме, 2022 елга кадәр. Ришатка инде Ришат өйләнә калса, өйләнә калса, күп кенә кызлар теге бераз гына депрессиягә кереп алырлар, әйме? Ул бер чор гына булачак ул. Син Радикның туенда бар идең. Әйе. Шулай бит. Мәсәлән, син туй үткәрсәң, нәкъ шуның кадәр халык җыеп, шуның кадәр җырчы җыеп уздырырга дисеңме? Әллә кечкенә генә, әйтик, гаилә, мәсәлән, гаилә составында гына уздырырга дигән шундый планда бармы синең, уйларың бармы? Ничек күз алдына китерәсең гомумән? Ну, әлбәттә, мин баштагы минем уем ул бернинди мәгълүмат чыгармыйча гына бөтен дусларны чакырып, бик күп кунаклар, дуслар, әлбәттә, аларны чакырмыйча булмый. Зур туй үткәрергә. Әмма дә ләкин аны күрсәтмичә генә ничектер мәгълүматка чыгармыйча гына инкогнито үткәрәсе килә. Телефоннарын җыеп аласың инде кергәндә кунаклар. Ягъни шундый җирдә, кайда телефон бөтенләй тотмый. Дворец Купидона да интернет юк. Анда Wi-Fi бар, ләкин аның турында беркем дә белми. Әйе, син каян беләсең?